Хәзер Казан лимфологларының халык телендә фил авыру дип йөртелгән чирлеләрне дәвалаудагы чираттагы уңышы турында сөйләрбез. Бер хатын кызга берничә катлаулы операция ясап, аны аякка бастырганнар. Табиблар һәм авыру белән хәбәрчебез дәвралашып кайтты. Алена Зарипова шәчләрен тарап буянып журналистлар янына чыгарга әзерләнә. Дулкынланып башкаларга сөйләр сүзләре күп аның. Алена озак вакыт дәваланганнан соң ниһаять аякка баскан. Клиникага фил авыруы белән кергән. Казанга Чиләбе өлкәсеннән килгән. Аяклары илемсез булып шешенгән. Хәтер авыру моннан 26 ел элек башланган. Минем җәрәхәтләр зур түгел иде. Мин аны киптердем. Аннан тире кабат бозыла. Җәрәхәттән су ага башлады. Табиблар ярдәмгә килде. Табиблар ясалган операцияләр турында искә алды. Берничә операция ясаганнар. Экспертлар командасы бердәм эшләгән. Кызның гәүдә авырлыгы 141 килограммнан 72 килограммга кадәр кимәгән. Дөнья практикасында уникаль очрак ди лимфологлар. Ул безгә килгәндә мин үзем дә шаккаткан идем. Барбар эшли башладык. Башта консервативна алып бардык. Шешләрне киметтердек. Зоак эшләдек. Күп эшләдек инде. Аннары инде соңгы 3 ай буенча консерватив методларына ниттек. Операциялар ясадык. 74 папиллома алдык. Генетик дәрәҗәдәге авыруларны дәвалауны күп еллар Казан нефрология үзәгендә өйрәнәләр. ДНКны даими расшифровкалау дәвалауның уңай нәтиҗәләренә китерә. Мин үзем дә белмәдем, буламы андый результат. Аллага шөкер, Алла Тәгалә безгә булышты. Минем коллегалар, табиблар булыштылар. И результат булды. Дәваланып чыккач, пациентлар гаилә кыра, эшкә урнаша һәм әлбәттә инде табибларга рәхмәтләр әйтәләр. Алена да бик рәхмәтле. Авыргач ул начар сөйләшә башлаган. Биредә сөйләмен дә яхшыртырга булышканнар. Үзен яхшы хис итә. Тиздән ул хастаханәдән өенә кайтып китәчәк. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары.